Хәерлесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Татарлар тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгалар, кызыклы очрашулар һәм мавыктыргыч әңгәмәләр, буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада. Оның өчен яшәүнең яме яшәүдә иде. Дөньяның бер нинди авырлыклары, кыенлыкларына да карамыйча, бүген дә яшәү яме турында сөйләшәгез. 130 еллык тарихы булган йорт язмышы. Киләчәктә бу йортта музей урнашырга ниятле инде. Оның турында Татарстаннан килеп мишәрләрне биетә диләр. Шушы йортта без татар рухы тудырмакчы булып тырышабыз. Татарлар тапшыруы борынгы Юрт Ора авылында. Безгә хәзер татарларга бар кая барыга. Без монда киләбез игә күбек. ТССРның 100 еллыгына Үзбәкстанда кушыла. Татарстан алга барсын, гаиләләре тыныч булсын, алда гөл генә якты көннәр булсын. Бүген тапшыруыбызны күңелсез хәбәрдән башлыйбыз. Бик озак авыру белән көрәшкәннән соң барыбызга да таныш булган телевидение йолдызы Гөлнара Зиннәтуллина вафат булды. Бик күп еллар матур тапшырулар алып баручысы, редактор, якты, мөлаем, һәр вакыт көләч йөзле Гөлнара Зиннәтуллина безнең арабызда юк хәзер. Без сезне бер кайчан да онытмабыз. Урыныгыз оҗмах төрләрендә, рухыгыз шат булсын, Гөлнара апа. Бүген табигать ялый. Аның кичкенә әмма бик якты кояш нуры сүнде. Күпләрнең бу дөньяга карашын үзгәрткән көчле рухлы шәхсебез Гөлнара Зиннәтуллинаны соңгы юлга озаттык. Йөрәкләрдә, күңелләрдә калсын өчен хәтер яңарту мөһим. Истә, гел истә. Шунда кичкенә генә буйлы, шандыр гына булуга карамастан, ул үзенә бик зур, бик биек көч җыйган шәхесләрнең берсе. Бу минутлар безнең Гөлнара белән соңгы очрашу, мәңгегә саубуллашу минутлары. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, Гөлнара авыр туфрагың җиңел булсын, урның оҗмакта булсын, тыныч йокла. 8 ел шушындай кытчыкыч авыру белән көрәшүгә ул бөтен теге дөнья масштабында дип әйтерлек үрнәк буларлык, үрнәк итеп сөйләрлек бер гыйбрәт. Дөрес әйттең, бу безгә үрнәк. Профессиональ яктан да үрнәк, кешелек буларак та үрнәк. Шуннап та бик зур җугалту. Гафу ит инде. Безне дә гафу ит. Урыныч мактабыз. Аның өчен яшәүнең яме яшәүдә иде. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда яшәү яме тапшыруы. Дөньяның бер нинди авырлыклары, кыенлыкларына да карамыйча, бүген дә яшәү яме турында сөйләшәгез. Гөлнара Зиннәтуллина Татарстанның Лаеш районы Хәерби авылында туып үскән. Казанның 10нчы интернат мәктәбендә укый. Телевидениегә беренче адымнарында шунда укыганда ясый. 12 яшендә беренче тапкыр эфирга чыга һәм бу тылсымлы дөньядан аерыла алмый. Казан дәүләт университетын тәмамлап, тормышын телевидение белән бәйли. Әзерләгән сәхифәләребездә бик күп. Аның кызыклы тапшырулары иртә түгел, соң түгел, яшәү яме, яшәсен театр, турыдан-туры эфирлар. Мин әйттем бит шулай дип репортажны изләбез, студиягә күчәбез дидем. Булар барысы да телевидение фондында саклана. Әлбәттә, инде театрның 100 еллыгына яшәсен театр дигән тапшыруларны без барыбыз да беләбез. Бөтен республика театрлары, актерлары, шулай инде Башкортстанда булган, Оренбургта булган татар театрларын яктыртып барды. Менә соңгы ел эшчәнлеге. Безнең классик тапшырулардан аерылып тора торган шундый күңелле, якты, гомумән татарның яңа телевидениесе төзелгән чор иде дип уйлыйм инде мен. Менә шул иртә түгел, соң түгел белән киреп калган. Шундый бик яшисе килә торган кеше иде инде ул мәрхүм. Шуңа күрә урыны җәннәттә булсын. Әлбәттә, ул безнең татар телевидениесенең, Татарстан телевидениесенең бер символы. Иң мөһиме Гөлнара Зиннәтуллинаның телевидение фондын байыткан тапшырулары, аның хисе, нуры. Һәр вакыт гаҗәпләнерим. Чөнки шундый матур кеше, шул хәтле үзе эше ярата торган, кешеләрне ярата торган кеше, әлбәттә, һәр вакыт безнең күңелдә. Телекомпания керсәгез, аның фотосурәте эленеп тора, чөнки бүтән ветераннар белән бергә, чөнки ул зур өлеш кертте татар телевидениесен менә хәзерге көнгә барып җиткерергә һәм татар телен сакларга. Аны күргәч, кояш чыккан кебек буладыр.
Гүлсәкәем, бирешмибез лә бу авыруга, бирешмибез, яшибез әле. Рәхәт бит яшәүләре дип. Шул кадәр менә Гөлнар апа бөтен нәрсәгә рәхмәтле иде ул, бөтен кешегә рәхмәтле иде. Ул сер бирмәде беркайчан да. Мин беренче кеше булам шушындый авыртуны җиңүче дип әйтәдер ие. Ләкин соңгы вакытларда бераз арыды. Инде берничә тапкыр әйткәне дә булды. Мин үләсем килә дип, ардым дип. Ну, миңа ике тапкыр әйтте, минем васиятем дип, кешеләрне чакырмагыз. Мин киткәндә кешеләр җыламасын. Мин аның васиятен үтәмәдем, кичә килене шалтыратуга бөтен дөньяга шау куптардым. Ләкин бу кешене былай гына шапырт кына озатырга ярамый иде. Урынығыз ұжмақта басын, Гүлнар апа. Кыйма белән алгы өлешен үзгәртергә алынганнар да нәтиҗәдә төзекләндерүгә тотынганнар. Волонтерлар Төмән шәһәре янында урнашкан Ямбай авылындагы татар йортын төзекләндерәләр. Иганәче Нигъматулла Сейдуков тарафыннан мәдрәсә имамы өчен салынган таш йорт игътибарсыз калган. Том Сойер Фест волонтерлары 130 еллык тарихы булган йортта нәрсә тапкан? Төзекләндерү эшләре ничек бара? Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Ямбай авылындагы әлеге йортның 130 еллык тарихында беренче тапкыр экскурсияләр уздыралар. Йортның мәдәни һәм тарихи кыйммәте турында авыл музее мөдире Найля Файзуллина Том Сойер Фест проекты волонтерларына сөйли. Бөтен Россия проекты әлеге борынгы бинаны торгызырга алынган. Инкыйлабтан соң биредә крестьян яшьләре мәктәбе укучылары өчен интернат, сугыш елларында һәм соңрак балалар йорты булган. Затем здесь в этом здании будет продленка для младших классов. Соңгы тапкыр биредә Ямбайның почта бүлеге эшләгән. 10 ел элек алар яңа бинага күчкәннән бирле йорт буш тора. Здание, оно имело планировку из двух частей. То есть это условно мужская половина была и женская половина. Марк Твен әсәре героеннан айырмалы буларак, Том Сойер Фест волонтерлары кыйма буяп кына калмаган. Йортка җитди ремонт кирәк. Ахун Йосып Сәгыйтов йорты Нигъматулла Хаҗи Кармышаков исемендәге мөселман комплексы ансамбленең бер өлеше. Бу хакта тышкы архитектура охшашлыгы гына түгел, тарихи белешмәләр дә сөйли. В основном фонде нашего музея хранится фотография, уникальная фотография. На ней изображен Ахун Сагитов Юсуп. Фотография сделана в 1926 году. Мәчеттән айырмалы буларак Советская урамында урнашкан 88-нче йорт дәүләт тарафыннан якланылмый. Шуңа да волонтерлар утарны җимерелүдән коткарырга алынган. Бина янындагы җирне чүптән арындырганнар инде. Киләсе этап нигезен ныгыту. Мы хотим здесь по периметру здания организовать отмостку. Марсель Фаттахов проектка әле яңа гына кергән. Беренче эше үк катлаулы объект. Бу хәйрия проекты. Анда волонтерлар эшли, төзелеш материаллары белән ире һәм вак компанияләр бушлай тәэмин итә. Экскурсиядә волонтерларга реставрация эшләре буенча мастер-класс үткәрәләр. Әлеге әйберләр Ямбай музее фондларына кертеләчәк. Аның бер өлеше бу бинада урын алыр. Проектны оештыручылар Ямбай хакимияте белән берлектә реставрациядан соң йортны авыл музеена тапшырырга планлаштыралар. Хотелось бы, чтобы это тоже было таким же наследием, чтобы оставить что-то, может быть, для моих потомков, может быть, для себя. Это история нашего села, это история, по сути, проживания татар на территории Ямбайского муниципального образования. Җирле мәктәп укытучысы Альберт Шәрипов проектка татар яшьләре берлегеннән үзенең укучыларын һәм дусларын китергән. Объектта эшләр туктаусыз бара. Биредә теләсә кайсы ярдәмгә шатланалар. Шәһәрдән дә, авылдан да мәктәп укучылары, студентлар, өлкәннәр катнаша. Гаиләләре белән киләләр. Киләчәктә бу йортта музей урнашырга ниятле инде. Әгәр кешеләр ярдәм итә алсалар инде безгә, без бик шатбыз. Кем күпме ярдәм итәләр дигәндә, шуңа күрә. Үз кешеләре белән дә акчалата да булышырга мөмкин. Әлегә гомум бюджетны санап чыгармаганнар. Тик финанслар шактый кирәк булачагы инде хәзер үк билгеле. Реквизитлар Том Сойер Фест проектының социаль челтәрләрдәге төркемендә бар. Эльвира Хөснетдинова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Оның турында Татарстаннан килеп мишәрләрне биетә диләр. Шушы йортта без татар рухы тудырмакчы булып тырышабыз, тырнашабыз. Татарлар тапшыруы борынгы Юрт Ора авылында. Безгә хәзер татарларга бар кая барыга. Без монда киләбез игә күбек. ТССРның 100 еллыгына Үзбәкстан да кушыла. Татарстан
алга барсын, гаилалары тыныч булсын, алдан гүл генә якты көннәр булсын. Татарстаннан килеп, мишәрләрне биетә диләр аның турында җирле татарлар яратып. Бу юкка гына әйтелгән сүзләр түгел. Чыгышы белән Татарстанның Азнакай районы кызы. Сүзебез Рәзилә Ординат кызы Әхмәдуллина турында. Түбән Новгород өлкәсе Татар милли мәдәни мөхтәриятының башкарма директоры ул. Рәзилә Әхмәдуллина татар оешмасының беренче көненнән үк эшли. Берләшмәнең иң зур терәге өлкәдә узучы бөтен милли чараларның үзәгендә, аларны гамәлгә куючы. Теманы Гөлия Садыкова дәвам итә. Түбән Новгород өлкәсеннән 60 чакрым ераклыкта урнашкан авылда, урман эченә үкертеп салынган йортта күрештек без. Биредә искиткеч рәхәт мөхиткә чумасын, агач сугмаклар, аллы-гөлле чәчәкләр каршы ала, күкрәкне йыртып шыршы, нарат, кайын, төрле үлән исләре кушылган саф һава керә. Җәннәт. Рәзилә ханым кояш белән бергә тора, иртәдән үк бакчасында кайнашырга ярата. Гомумән, авыл кызына бу гадәти күренеш ди ул тыйнак кына. Азнакай районының Тымытык авылында туып үскән. 15 сотка җирдә йорт куйдык. Бер кайчан да уйламаган идем, авылда торасым килер дип. Мин авылда әтисез интегә үскән бала. Без 3 кыз идек, яни безгә 29 яшь иде әти үлгәндә. Без шундый менә пышкы белән утын кисеп, утын ярып, печән чабып, су ташып, бәкедә кер чайкап, әнигә менә җиңелрәк булсын дип, шулай интегеп үскән бала, мин бер кайчан да уйламадым, мин авылда яшисем килер дип. Яшәмибез без монда, атнага бер генә килеп китәбез инде. Ну шулай да мин уйламаган идем, менә бу авыл тормышы безне ничектер бетереп алып кереп китер дип үзенә. Шушы йортта без татар рухы тудырмакчы булып тырышабыз, тырмашабыз. Өйдә шушылардан башлап менә буларны Казаннан китердек. Авыл, бәлки ул гел татар рухына түгелдер, бәлки, но авыл рухлы йорт иттереп. Кайда гына булса да, нәрсә генә эшләсә дә, Рәзилә Әхмәдуллина татар рухын тудыра, булдыра алучы шәхес. Бу юктан гына әйтелгән сүзләр түгел. Инде бераз артка китеп үткән тормышына күз салыйк. Рәзилә Ординат кызы 8нче сыйныфны тәмамлауга Минзәлә педагогия училищесына керә. Кияүгә чыга, 17 ел Казанда яшиләр. Түбән Новгородка иренең эше буенча күченергә мәҗбүр булалар. 3 елга гына дип киткән гаилә инде 23 ел Түбән Новгородта. Килгәндә үк биредә татар берләшмәсе барлыгын белдем ди сюжет героебыз. Якшәмбе мәктәбендә укыта башлый. Без анда бөтен күңелебезне биреп гаилә белән эшләдек. Казанга барадыр ирем белән анан алып киләдер идек. Списанный татар дәреслекләр юк бит алар монда берсе. Тиеп киләдек татарча газеталар. Ул вакытта фильматикта мультфильмнар яздырып. Һәм инде менә шул 3 кызыбыз һәм ирем белән без 4 ел дәвамында Нижгар татарларына татар тел дәресләре бирдек дияргә була. 97 елда менә шул татар тормышына кереп киткән идем, Нижгар татарларының тормышына. Хәзергәчә чыгалганым юк. Шулай туры килде, калдык. Мин монда үз кеше булып киттем. Нижгар татарлары сине кабул итсен өчен бик күп кирәк. Алар менә хәзерге вакытта син безнеке диләр. Бер үк вакытта читтән торып Түбән Новгород педагогия университетын тәмамлый. Татар телен камил белүе аны биредә алыштыргысыз кадр итә. Сабан туйларының алып баручысы. Шул ук вакытта туган як өлкә газетасының хәбәрчесе дә була. 3 ел дәвамында радиода Ватаным Нижгар исемле тапшыру алып бара. Түбән Новгород өлкәсе диния нәзарәтенә Җиһан газетасына мөхәррир итеп билгеләнә. 2004 елда татар милли мәдәни мөхтәрияте оеша. Зилә Әхмәдуллинага рәис урынбасары вазифасы тәкъдим ителә. Һәм бүгенгә кадәр мөхтәриятта уңышлы эшләп, күп проектларга җан өрә ул. Беренчедән безнең фестивальләр узып тора. Менә хәзер 9нчы тапкыр инде өлкә татар милли иҗаты фестивален оештырабыз. Ул безнең төрле елларда төрле исемнәргә, төрле кешеләргә багышлана. Мәсәлән, узган ел без Хайдар Бегичевның юбилеена багышладык. Аннан алда Рәшит Вагаповның юбилеена. Алар бит икесе дә инде зур шәхесләр һәм Түбән Новгородтан чыккан кешеләр. Шушы як кешеләре. Быел менә җиңүнең 75 еллыгына багышлап бу өлкә фестивален уздырабыз. Сәхнәдә чыгыш ясаган кешеләргә карыйм да үземә әйтәм, ой, Зилә ханым, син нинди молодец, шуны оештыра алдың бит дип. Чөнки менә сәхнәдә ел саен инде булса яңа исемнәр, яңа балалар, яңа төркемнәр күренә. Аларны ничектер без кузгатып җибәргәнгә шулай бит ул. Менә шул фестиваль берсе, иң безнең менә зур эшләребезнең берсе, дәвамлы эшләребезнең берсе. Мин менә 6 ел элек Нижегородчина земля согласия дигән проект башлап җибәрдем дә, менә шул проектында мин безнең автономиянең зур уңышы дип саныйм. Фестивальнең азагында чыгып басалар әрмәннәр, Азәрбайҗаннар, Дагестаннар, 14 төрле милләт вәкилләре.
Ул вакытта шулай горурлык. Без татарлар эшләдек бит бу фестивальне. Яратып, күңел биреп башкарылган эш кенә канәгатьлек тудырырга сәләтле. Рәис урынбасары вазифасыннан кала Рәзилә Әхмәдуллина бүген Нижгар татарлары дигән журналның мөхәррире дә. Журнал 2014 елдан башлап елга 2 тапкыр 100 битлек булып чыга. Моннан кала аның мөхәррирлегендә җирле татар шагыйрьләре, тарихчы, төбәкчеләр һәм башкаларның хезмәтләренә багышланган 2 дистәдән артык китап дөнья күргән. Гомумән, Рәзилә Әхмәдуллина бик күп кешеләрдә милли рух уяткан, аларны татар эшләренә җәлеп итә алучы шәхес. Зилә ханымны 20 ел беләм. Журналист идем, алып бардым, ел буе Минари исемле программаны. Татарлар турында сөйләдем, мөселманнар турында сөйләдем, Казанга бардым. Һәр вакыт Зилә апа белән бергә идек без. Шуннан бирле һәр вакыт Аккалпакта, РНК-да, мероприятияларда. Рәзилә Әхмәдуллина тырыш хезмәте өчен 2 тапкыр Түбән Новгород өлкәсе губернаторының мактау грамотасы белән бүләкләнә. 2019 елда Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек дип табыла. Бу минем генә уңышым түгел. Әгәр гаиләм булмаса, мондый зур уңышларга ирешмәс идем. Әни безне ялгыз күтәрде. Әни биргән тәрбия, әнинең хәер дугасы, нәсихәтләре белән яшим мин. Гомерем буе әниемә рәхмәтлемен. Әни биргән төп сыйфатларны балаларыма да тапшыра алдым ди горурланып Рәзилә Әхмәдуллина. Үзе дә ул 3 кызга гомер биргән ана. Бүген игезәкләре Мәскәүдә, улы кызы Түбән Новгородта. Һәм менә шушы балаларым миңа алар кичкенәдән бөтен яклап терәк булдылар. Теләкләре бармы, юкмы, алар кирәк, әниебезгә кирәк, без торып барырга тиеш дип. Әтиләр аларны шундый тәрбияләде, әниегез беренче урында. Менә хәзер шушы тәрбия оныгыма да күчте. Безнең балалар бер кашан миңа авырай бер күтәрергә бирмәделәр. Алар миңа бер кашан аяк киеменең замогын күтәрергә бирмиләр. Әтисе үрнәгендә. Бүген оныгын Аишаны да шундый ук милли рухта тәрбияли. Минем уң кулым ди аны Рәзилә Әхмәдуллина. Гаиләдәге хөрмәт, бердәмлек дәвам итә. Ә алда әле милләт өчен күпме кылынасы гамәлләр. Гөлия Садыйкова, татарлар, Түбән Новгород өлкәсе. Борынгы Юрт-Тора авылы 8 гасырдан башлап Сибир татарлары яшәгән урында урнашкан. Новосибирск өлкәсендә тарихи, этнографик һәм археологик мәдәни мирасны берләштерүче бердән-бер объект. Авыл халкы нигездә 16 гасырдан башлап этнос буларак формалашкан Сибир татарлары нәселеннән тора. Сибир халыклары мәдәнияте борынгы тарихка карата кызыксыну елдан-ел арта. Узган ял көннәрендә Мәскәү-Сибир тракты буенда урнашкан Юрт-Урада булып, безнең төшерү төркеме моңа үз күзләре белән дә инанды. Юрт-Ора авылаша зур Сибир трактының иске маршруты узган. Кайчандыр җигүле транспорттан тыш тракт буенча җәяүләп елга бер тапкыр сылташ партиялар узган. Авылның үзәк мәйданы аерым магнетизмга ия. Биредә сугыш елларында һәлак булган 63 фронтовикка обелиск, 8нче бер урында төзелгән мәчет һәм музей урнашкан. Авыл зур түгел. 2 урам 100-гә якын кеше яши. Кешем хан исән була әле аның нигезе салынганда. Шатлар дәһшәтле батырлар, барлык сугышларда да катнаштылар. 2 бәйрәмне йорт-тарлар шын дип саный. Бу җирләрне ясак түләүдән азат итеп, шәхси биләмәләргә алган көнне һәм 2018 елда Шат татар утары музее комплексы ачылуына. Без авылга килү җитүгә беренче төркем туристларын очраттык. Я даже не думала, что недалеко вот от Новосибирска вот вообще есть такое поселение вот коренных татар. И вот я вообще глубоко взволнована. Я так рада, что приехала сюда. Көн сайын Шат татар утарының ишек алды тулы кунаклар. Бүген монда Новосибирск академия шәһәрчегеннән галимнәр, хатын-кызлар хәрәкәтендә катнашучылар, активистлар. Менә бу җирдә без аны рәхмәтләрне бик зур әйтәбез Навил Хасановичка, ул инде идейный вдохновитель. Ул бөтен аның идеясы, аның эше безгә хәзер татарларга бар кая барыга. Без монда киләбез игә күбек. Безнең хәзер татарларыбызның иебез бар. Мәчетләренә кереп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен намазлар укырга җыендым. Безнең татарларның чат татарлары без. Бу исеме бу палтаның чот. Менә бу палтаны бер күрегез менә. Шат татар утары музее откан грант акчасына төзелгән. Планда авылны этнотуризм объекты буларак үстерү. Шат авылында үткәрелгән көн монда килүчеләрнең аңын үзгәртә һәм стереотипларны җимерә, дип язганнар туристлар фикерләр китабында. Авылда яшьләр өчен эш аз булса да, аларның үз тамырларыннан аерыласы килми. Бу хакта шәҗәрәле ата-бабалар аллеясы да сөйли. Ныклы хәтер
нык халык. Новосибирск өлкәсенең Юртор авылынан Елена Сафюльна, Яңгасыр каналы. 2020 ел Татарстан өчен аеруча үзенчәлекле республиканың 100 еллыгы. Әлеге истәлекле бәйрәмгә багышланган чаралар ел буена үткәрелә. Бәйрәмгә башка илләрдә кушыла, мәсәлән, Үзбәкстан. ТАССРның 100 еллыгы уңаеннан Татарстан Республикасы вәкиллеге Үзбәкстанда Татарстан турындагы белемне тикшерү өчен ТАССРның 100 еллыгы дигән интернет-викторина оештырды. Сорауларга иң күп дөрес җавап биргән 3 җиңүче истәлекле бүләкләр алу өчен вәкиллеккә чакырылган. Чарадан безнең хәбәрчеләребез. Чараны барлык кунаклар җыелган түгәрәк өстәлдән башлап җибәрделәр. Татарстан Республикасы вәкиле исә республика үсешенең казанышларын һәм алда торган бурычлар хакында җиткерде. Мин уйлыйм, бу мероприятие бик кирәкле әйбер. Чөнки без татарлар монда бергә җыелышабыз, сөйләшәбез. Татарстан белән Үзбәкстан ул әлеге вакыттан башланган уже. Без промышленность, экономика, культура буенча, образование, ул без бергә эшлибез. Ниһаять җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы. Беренче һәм икенче урыннарны яулаган җиңүчеләр башка шәһәрләрдән булу сәбәпле бүләкләүгә килә алмаган. Ә өченче урынны яулаган катнашучы белән без аралаштык. Участвовал, потому что просто как история края и в процессе ответов на вопросы достаточно увлекательно было. Я для себя даже несколько закладок сделал уже и после того, как отправил ответы, продолжал немножко эту историю края изучать. Беренче урын өчен бирелгән бүләк җиңүченең апасына тапшырылды. Алар бөтен гаиләләре белән татар үзәге чараларында мондый викториналарда бик теләп катнаша икән. Ә кызлары Казанда узган рус теле халыкара олимпиадасында җиңүче булып кайткан. Пригласили в Казань, экскурсия очень им понравилась, они проживали в лагере. Там был не только отдых, но они приехали прям в восторге всей семьей. И она, племянница, даже решила поступать в Казанский федеральный университет. Она готовилась, и в итоге она поступила. Чарада бик күп кунаклар катнашты. Ә татар үзәге рәисенә истәлекле Татарстан АССР төзелүгә 100 ел билгесе тапшырылды. Татарстанның 100 еллыгы бу бер гасыр. Бу безнең телен, гадәтен, татар халкының, аның мәдәниятен саклап калырга зур имканиятлар бирә. Ләйсәнә Садретдинова, Сәрбиназ Каримова, Татарлар, Ташкент. Бүгенгә менә шулар. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен, көнкүрешен яктыртабыз. Иртәгә дә дәвам итәрбез. Сау булыгыз.